Әри буе ак каенлык иде. Ак каеннар яшел тәлгәшле. Ул каеннар кайгы китермәде. Ул каеннар шатлык өләште. Төпләреннән җиләк җыйган чакта чатыр корып җырлап тордылар. Тыңлый белсәң, алар җырлый белә. Ак каеннар алар җырлылар. Сагынып кайттым шушы каеннарны, гүя мине көтеп торганнар. Авылдашлар, Дуслар, туганнар, ул каеннар кая булганнар? Тәлгәш-тәлгәш яшел яфраклар да, җиләкләргә төшкән чык та юк. Лебер-лебер аккан җырлары да, чатыр да юк монда, чурт та юк. Сугыш кырындагы каберлектәй чекерәеп тора төпсәләр, каерылып каен үскән җирдә сызгырышып җилләр исәләр. Тик бер генә көнгә власть бирсәләр, шул каенны кискән кешеләрнең тотып кисәр идем үзләрен. Мин җырларга бүген тиеш идем. Тиргәшелде бугай. Түзмәдем.